Дуслар, bu resimni ясау үшін bizga гади карандаш һәм маркер, төсле карандашлар һәм ак кагаз бите кирәк булачак. Иң элек гади карандашны алабыз һәм ак биткә чәйнек рәсемен ясыйбыз. Безнең чәйнекнең иң зур өлеше түгәрәкне хәтерләтә. Түгәрәктән искә таба без ике сызык сызабыз. Менә шулай итеп түгәрәкләп овал формасында ясап бетерәбез. Чәйнекнең аскы өлешен ясыйбыз. Борынын билгелибез. Һәм тоткычын ясап куябыз. Дуслар, карагыз, чәйнекнең борыны фил борынына, ә тоткычы колакка охшаган. Biraz гына авыштырып, чәйнекнең ачык капкачын ясап куябыз. Безнең чәйнегебез гади генә түгел, аның күзләре дә бар. Шуңа күрә аның күзләре урнашырга тиешле урыннарны билгелибез. Һәм елмаеп торучы матур авызын ясап куябыз. Дуслар, чәйнекнең эскизы әзер. Ә хәзер савыт саба турында кызыклы видео карап китик. Су салып эчү өчен кирәк булган беренче савытларны борынгы кешеләр бик күп еллар элек ясый башлый. Моның өчен алар кул астындагы предметлардан файдалана. Беренче савытлар эре хайван мөгезләреннән, йомырка яисә чикләвек кабыгыннан, агачтан, гәрәбәдән ясала. Ә менә беренче чынаяклар борынгы Кытайда уйлап табыла. Элегрәк алар кызыл балчыктан әвәләнә, яисә алтыннан яки көмештән ясала. Моннан 2600 ел элек кытайлылар нык һәм җиңел фарфор чынаяклар ясый башлый. Алар кайнар чәй ясуын маска булыша. Бу вакытта чынаякларның тоткычлары булмый, алар кәсә формасында була. Фарфор ясау серләре Кытайның дәүләт сире булып саклана. Шуңа күрә бик күп еллар буе әлеге ил чәйнең һәм фарфор савыт сабаның бердән-бер җитештерүчесе һәм сатучысы була. Татар телендәге чынаяк сүзе шуның дәлиле. Ул чин, ягъни Кытай, һәм аяк, ягъни савыт дигән ике өлештән тора, һәм Кытай савыты дигәнне аңлата. 16 гасырда фарфор ясау сирен японнар, ә 18 гасырда европалылар белеп ала. Беренче фарфор ясау фабрикасы хәзерге Саксониянең Мейсен шәһәрендә ачыла. Анда чынаяклар гына түгел, ә чәй тәлинкәләре һәм чәй пешерү өчен беренче чәйнекләр дә чыгарыла. Ә чынаякка тоткыч беркетүне инглизләр уйлап таба. Шул вакыттан кайнар чәй салынган чынаяк кулны пешерми башлый. Бөтен дөньяда чәй эчү модага керә. İngiliz джентльменнары өчен хәтта мыекларны юешләтми торган махсус уентылы чынаяклар да уйлап табыла. Достым, татарларда һәм инглизләрдә сөтле чәй эчү гадәткә кергән. Ә ни өчен икәнен беләсеңме? Ак фарфорны куе чәй белән пешератмас өчен. Иң элек чынаякка сөт, аннары куе чәй салынган, шулай итеп чынаяк чиста калган. Достым, хәзер чынаякларның ниндиләре генә юк. Күңелеңә, халкыңа туры килгәнен үзең сайлап ала аласың. Видео сезгә ошагандыр дип уйлыйбыз, ә без дәвам итәбез һәм шундый матур чәйнегебезне буяуга керешәбез. Без чәйнекнең зур өлешен сары төскә буйыбыз, ә аның вак элементларын берничә төс белән бизәп куярга уйлыйбыз.
Biz шәйнекнең тоткасын буяуга күчәбез. Һәм аны үзебезгә ошаган мактур якты төсләргә буйыбыз. Дуслар, сез дә безгә кушылыгыз. Безнең арттан кабатлап ясап барыгыз. Шул рәвешле шәйнекнең борынын да буйыбыз. Үзебезгә ошаган төсләрне чиратлаштырып барабыз. Шәйнеккә күләгә дибез. Моның өчен без кызгылт сары төсне кулланабыз. Һәм штрихлар ярдәмендә рәсемнең сул ягын һәм астын буяп чыгабыз. Бераз гына уң ягына да күчәбез. Шәйнекнең аскы өлешен без куе кызыл төскә буярга булдык. Сез бу рәсемне үзегез теләгән төсләргә буй аласыз. Шәйнекнең башындагы менә шундый ачылган өлешен без сезгә караңгырак төскә буярга киңәш итәбез. Шәйнекнең капкачын да төрле төсләргә буяп куябыз. Рәсемне карандашлар белән буяп бетердек. Хәзер инде маркерга да чират килеп җитте. Аның ярдәмендә рәсемнең контурларын йөртеп чыгабыз. Шәйнекнең күзләрен ясыйбыз. Аңа кошлар ясарга да онытмагыз. Елмаеп торган авызын буяп куябыз. Һәм әйбәтләп, пөхтә итеп контурларын әйләндереп чыгабыз. Дуслар, безнең шаян шәйнегебез әзер. Без аны төсле карандашлар ярдәмендә буядык. Һәм маркер белән контурларын әйләндереп чыктык.